әти әни алар музыкантлар иде яшь чакта. Шуңа күрә мин инде туганнан музыкага тартылышым, омтылышым бар иде. Минем музыкага омтылышым туганнан башланды. Фортепианодан тыш мин әле гитарада, укулеледа, курайда уйнарга яратам. Мин фортепианода гына уйнарга өйрәндем, музыкаль мәктәптә калганнарына үзем өйрәндем. Әгәр дә бер музыкаль коралда уйный белсәң, башкаларында җиңелрәк өйрәнергә. Минем иң яраткан җырым бар җырлардан ук ул "Көздәй алтын чәчләреңне тыйган чакта" дип атала. Көздәй алтын чәчләреңне тыйган чакта, зәңгәр күзләреңне кояш балкытканда, галәмнәрем җимерелә иде һәм дә миңа рәхәт. Мин баштан уйлаганым тавыш яздыру буенча китермен дип, һәм мин бик озак вакыт әлеге өлкә буенча үземне сынап карадым, эшләп карадым. Ләкин кешеләр өчен тавыш яздыру һөнәре, гомумән башка кешеләр өчен әлеге эшне эшләү минем күңелгә бик алай якын түгел. Уен коралында уйнау белән чагыштырганда. Миңа нәкъ менә фортепианода уйнау күбрәк күңелгә рәхәтлек китерә. Җыр язылу дигән мәсьәләгә килгәндә, ул беркайчанда планлаштырып язылмый, нәкъ менә көтелмәгән вакытта була. Кайвакыт шулай булган бар, мәсәлән, ки языла җырга, ә сүзләре язылмый. Ашыккан вакытта, мәсәлән, яки мөмкинлек булмаганда әлеге вакытны сарыф итәргә җыр язу өчен. Ул вакытта инде ки языла, ә сүзләре бик озак вакыттан гына языла, мәсәлән, 1 елдан яки 2 елдан. Мине шатландыра хәзерге мизгелне тыеп яшәү дип уйлыйм мин. Тормыштагы булган гармония һәм үз-үзеңдәге булган хисләрне кумау, бар нәрсәне кабул итү бу дөньяда. Кешеләрдә миңа ихласлык күңелгә якын. Кешеләрдә булган хәләтләрне алсак, ихласлык чын дөресен әйтү. Мин әлеге сыйфатны кешеләрдәге иң яхшы сыйфат дип уйлыйм. Мин яратмыйм ялганны яки кешегә охшарга маташып үзеңне ихлас тотмауны. Неоклассик жанрындагы көйләр авыр вакытларда миңа көч бирә иде, танылган композиторларның көйләре. Һәм шуңа күрә әлеге жанр минем бик каты күңелгә якын ята, һәм үзем язган көйләр дә башка кешеләргә шулай ук ярдәм итсә, бик бәхетле булыр идем дип уйлыйм.